Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына Чувашия Республикасы Шымырша районы Өч Балтай авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Софиулова Сайма Галәвиддин кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап җылы теләкләрен аңа барлык бала оныклары да җиткерергә ашыгалар. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер, иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшендә, үгет-насихәтендә бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып, кисәтүендә ясый. Әнкәебез, күз нурыбыз, бүген сиңа 75 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Балачагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән, яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән булсак, гафу ит. Алдагы көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшә. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә шын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрең белеп, яшәрбезче хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. Хөрмәтле Сайма Галәвиддиновна, бала оныкларыгызның бар теләкләре дә чынга ашсын. Бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җырда аларның музыкаль бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын
булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган